Xeyirli gün. Biz 6-cı Samruq Respublika Күләм Сәләтле балалар һәм яшьләр премиясын тапшыру тантанасы турында матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Сөләйманов Тимур Җәүдәт улы, Татарстан яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары, Абдрахманова Айгөл Таһир кызы, Сәләт яшьләр үзәге директоры, Фаварисова Ралина Флюр кызы, Самруq 2019 ел премиясының ел сәл кеше номинациясендә җиңүче, Валиев Ислам Рөстәм улы, 6-чы Самруq Республика Күләм ел премиясын тапшыру тантанасының режиссеры. Һәм кунакларыбызга сүз биргәнче без роликны карап үтик. Рәхмәт. Тимур Җәүдәтович, беренче сорау сезгә. Менә 5 ел бу премияны тапшыру дәверендә ничә сәләтле яшь кеше бүләкләнде һәм сез бу яшьләрне бүләкләүнең әһәмиятен ничек бәяләр идегез? Нәрсә бирә бу яшьләргә? Бик зур рәхмәт соравыгыз өчен. Иң беренчедән, исәнмесез, хәерле көн. Хөрмәтле хезмәттәшләр, коллегалар, сезнең белән бергә яңа исемнәр ачабыз, сәләтнең яңа проектлары турында сөйлибез һәм сез гел яктыртасыз сәләтнең булган яңарышларын да, традицион чараларын да һәм менә бүгенге пресс-конференция ул сәләттә иң көтелгән чараларның берсе белән бәйле. Самруq ел премиясе һәм шуннан да шул 5 ел эчендә Самруqта күп кенә безнең сәркешләр, әйдәманнар катнашып, матур сәхнәгә чыгып, зур бәягә ия булдылар. Кемдер статуэткага лайык булган, кемдер алкышлап, аның командасы күтәреп, дәрәҗәсен күтәреп, аның өчен җан атып, бик тә бәлки статуэтканы алыр дип көткән, ләкин аны күрә алмаган шундый халәттә калган катнашучылар да булды. Ләкин һәрберсе өчен әлбәттә менә Самруq, менә булай санасак, һәр елны 10-га якын номинация һәм һәрбер номинациядә 3-5 финалист, димәк 50-дән артык безнең финалист һәр елны һәм 5 елда 300-гә якын кеше сәхнәгә чыгып, менә дулкынланып көткән менә шул статуэтканы. Бу премия, бу чара сәләт өчен зур әһәмияткә ия әлбәттә, чөнки ул кульминация безнең әлбәттә менә балалар өчен, әйдәманнар өчен, әтәнләр өчен иң көтелгән вакыт ул җәй, чөнки җәй көне балалар сәләткә килеп, сәлкешләр булып кайталар, өйгә сәләт белән танышып, һәм әйдәманнар да ел дәвамында әзерләнеп, ел буе көтәләр, әзерләнәләр җәйге аланнарны. Ләкин бүгенге көнне әлбәттә сәләт ул ел дәвамында даими рәвештә эшли торган система һәм менә шул системаның нәтиҗәләрен без барлыйбыз шул Самруq ел премиясендә. Шуңа күрә Самруq сәләт өчен ул ел нәтиҗәләре һәм яңа елга планнарны сәләт командасы белән уртаклашу чарасы ул
сәләт үзәгендә булган команда, һәм шулай ук әти-әниләр, онлайн трансляцияны караган команда, әлбәттә, министрлыклар, кунаклар, остазлар, менә быел 700-гә якын кеше пирамидага килә һәм катнашачак шул концерт программасында. Һәм күп кенә кеше әлбәттә аны онлайн форматта карачак, күзаллый ала. Балалар өчен әлбәттә ул конкурс, ул ярыш. Алар үзләре портфолио күрсәтеп, ел дәвамында катнашып, җәй көне киләләр аланнарга конкурс аша. Һәм әлбәттә аларның теләге менә үзләрен күрсәтеп, ел сәлкеше премиясенә лаек булу. Әйдәманнар өчен без һәр елны 500 әйдәман әзерлибез җәйге аланнар өчен. Әлбәттә, менә шул кем әйдәманнардан иңе, әлбәттә күп кенә әйдәманнар, алар менә шулай ук менә шундый зур бәягә ия булырга теләп катнашалар. Әлбәттә, ул теге аларның төп максатлары түгел, алар сәләткә шул премиядә җиңү өчен килмиләр һәм катнашмыйлар. Ул мөхит, ул яшәү рәвеше, фикерләү рәвеше. Ләкин әлбәттә андый мөмкинлек булганда, ул аларны тагын үз сәләтләрен күрсәтү мөмкинлеге. Шуңа күрә минемчә конкурс чаралары да менә шул Сәмрух премиясенең, ул бит аны бер 5-6 кеше, әйтик, Айгөл, Ислам, мин һәм теге елны җиңгән Ралина белән без дүртебез утырып нәтиҗә ясамыйбыз кемгә нинди номинация бирү. Ул марафон катнашучылар өчен. Төрле конкурслар аша алар үзләрен күрсәтәләр. Ник ул менә шул статуэткага ия дигән сорауга һәрбер катнашучы җавап бирә, һәм анда күп кенә жюри әгъзалары катнашалар. Һәм менә шул фильтр аша яңа исемнәр без үзебез өчен, сәләт үз өчен әлбәттә якынрак балалар белән, командалар белән таныша ала. Менә шулай әйтсәм генә, тагын аерым минемчә бик мөһим бер әйбер, без Сәмрух премиясенә башлаганнан ук һәрбер җиңүчегә матди яктан премия ясарга дигән фикергә килдек. Ләкин нинди булырга тиеш ул? Ничә сум? Әйдәгез аны сәләттә катнашкан яшьләр, әти-әниләр үзләре билгеләсен дип шундый фикергә килдек. Аның өчен махсус платформаны булдырдык, краудфандинг платформасы. Һәм һәр теләгән кеше шул краудфандинг платформасына акча бирә. Менә күпме җыябыз? Менә шул хәтле акчаны менә катнашучылар, җиңүчеләр арасында бүлеп, аларга тапшырырбыз. Менә беренче елны ялгышмасам 100-дән артык булды, 150 мең сум шул тирә. Димәк, 20 мең сум акча һәрбер җиңүче алды. Быел, әйтик, инде 300 меңнән артык акча килде. Ул минемчә бик дөрес әйбер, чөнки кешеләр үзләре акча тапшырып, менә шул балаларга, әйдәманнарга, бар җитәкләргә сез эшләгән эш бик мөһим дигән фикерне белдерә. Һәм алар да рәхмәтле, һәм алар да менә шундый бәя алып, минемчә аннары тагын икеләтә көч белән, дәрт белән үз эшләрен дәвам итәләр. Менә шулай. Рәхмәт, Айгөл Таһировна, чирата сорау сезгә. Быелгы тантананың номинацияләренең үзенчәлекләре хакында әйтсәгез иде, һәм бу номинацияләрдә җиңү өчен кешеләр нишләргә тиеш? Шартлары нинди сайлап алу?
Хәерле иртә барыгызга да. Бик зур рәхмәт шушы конференциядә катнашканыгыз өчен һәм безнең эшчәнлекне ел дәвамында шулай матур яктыртып торганыгыз өчен. Быел 6-нчы Самрух ел премиясында безнең 13 номинация. Бу елгы номинацияларга килгәндә яңасы ул ел инициативасы, ягъни сәл кешеләрнең, балаларның тарафыннан яңа булган идеялары, проектка формалашып килгән инициативаларын аерым билгелейбез. Шуның белән бер рәттән традицион номинациялар бар. Ел сәл кеше, әлбәттә, ел аланы, ел әйдаманы, ел өлкән әйдаманы, ел директоры. Шулай ук безнең бар махсус номинациялар, ел партнеры дигән номинация бар, сәләт җырлый. Безнең һәр елны сәл кешеләр, аланнар форматында, гомумән ел дәвамында Бикафест ярышына һәм көндәлек тормышта алар җырлар иҗат итәләр һәм менә үзләренең музыкалары да, көйләре дә, сүзләре дә авторлык булган очракта алар шушы номинациядә катнаша ала. Шулай ук безнең бар ел кулдашлары дигән номинация, безнең әйдаманнар командада эшли, парлап эшли. Шушындый номинация 3-нче ел рәттән быел уздырылачак. Һәм инде катнашучыларга килгәндә, аларның катнашуы 4 этаптан тора. Беренчесе, алар шушы премияга үз гаризаларын тапшыралар, үз номинацияларын сайлап, булган уңышларын күрсәтеп, портфолиоларын җибәрәләр. Аннары инде безнең жюри әгъзалары техник яктан да, гомумән аларның шартларга туры килүенә техник отбор ясыйлар. Шуннан соң безнең катнашучылар жюри әгъзалары белән очрашып, үзләренең презентацияларын әзерлиләр, ягъни ел дәвамында булган эшчәнлекләре турында, шушы һәрбер номинациядә булган махсус шартларга җавап биреп, һәм инде жюри әгъзалары белән күзгә-күз күрешеп, аларның сорауларына җавап бирәләр. Һәм иң 4-нче кульминацион номинация ул әлбәттә бүләкләү тантанасы. Ул безнең быел пирамида үзәгендә 24 февральдә узачак. Анда инде без җиңүчеләр, финалистлар һәм лауреатлар исемнәрен беләчәкбез. Безнең шушы премия ачыла октябрь айында гаризалар тутыру, аннары инде декабрь, гыйнвар айларында менә шушы жюри әгъзалары белән очрашулар һәм үзләрен тәкъдир итү процессы барды. Һәм инде менә февральдә җиңүчеләрне беләчәкбез. Менә шушы этаплардан тора. Катнашучыларга килгәндә быел финалистлар итеп 64 кеше сайланды. Һәм инде менә тиздән беләчәкбез аларның исемнәрен. Һәм шулай ук безнең бар махсус номинация, әйтеп узмадым, ул ел клубы. Сәләтнең ел дәвамында төрле районнарда һәм Рәсәйнең башка регионнарында безнең клублар эшләп килә. Быел алар 20 клуб һәм алар арасында да иң-иңнәрен сайлаячакбыз. Менә шулай. Рәхмәт. Һәм безнең җиңүче бар 2019 елда җиңгән Ралина. Ралина, менә бу җиңү һәм бүләкләү сезгә менә нәрсә бирде тормышта? Хәерле көн. Минем исемем Фаваризова Ралина. Ралина, башта үзең белән таныштырып китсәң иде. Мин теге елны Самрух 2019 ел премиясының ел сәл кеше номинациясында җиңү уңышы миңа елмайды дип әйтсәң була. Бик бу номинацияга икеләнеп бардым. Башта юк, бармыйм дип тә торган идем, чөнки анда бик актив, бик үзен төрле яктан күрсәтә белгән балалар катнаша. Мин алар арасында теге җиңеп чыга алмасмын дип тә уйлаган идем. Бар көчемне үз кулыма җыеп катнашырга булдым һәм шушы Самрух премиясында җиңү миңа беренчедән онытылмаслык хис-кичерешләр бирде. Мин бу кичәгедәй ул көнне хәтерлим. Быел да шундый тантана булыр дип өметләнеп калам. Бәлки яхшырак та булыр. Икенчедән Самрух ел премиясында җиңү миңа үз-үземә ышаныч бирде. Чөнки шушындый ярышта җиңеп чыга алгач, димәк мин нәрсәдер эшли беләм, димәк мин актив бала дигән минем фикер туды һәм алга таба дагы
шушындай төрле конкурсларда, конференцияларда катнашып, үземне үстерергә, минем үстерү күбрәк тели башладым үстерергә. Шушы сәләтнең Айгөл апа да, Тимур абый да мине шушы Самрух ел премиясыннан соң ташлап китмәделәр. Төрле шушындай конференцияларда катнаша башладым. Күбрәк зуррак номинацияларда инде менә бу елны Самрух 2020 ел премиясында мин жюри буларак катнаштым. Ел сәл кеше номинациясында. Президент елкасында да сәләтне представители итеп мине чакырдылар. Хәзер шушы конференцияда утырам. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә беренчедән шушындай мөмкинлекләр өчен. Һәм бу ел сәл кеше номинациясе, Самрух премиясе башка балаларга да шулай үзен ачырга, үзенең эчендәге шушы ялкынны катрак яндырып җибәрергә булышыр дип өметләнеп калам. Ралина, үзең белән таныштырып битсәң иде, кайсы яктан син нинди алымнарда эшләдең, булдың? Мин Саба районында сәләтле балалар мәктәп-интернатында укыйм, 11нче сыйныфта. Быел экзаменнар бирәм. Үзем сәләтне мин 2015 елда Сәләт Саба аланында башладым. 3 ел ул аланга барып, үземне яңа яктан ачып, яңа ниндидер атмосферада тикшереп карыйсым килгәч, Сәләт Яршалы аланына булдым. Теге елны менә шушы Самрух премиясында җиңгән акчалар белән күбрәк сменага барырга мөмкинлек туды. Шуңа күрә Сәләт Яршалы, Сәләт Гайрәт, Сәләт Иске Казан аланнарына бардым. Төрле направлениеларда, Сәләт Гайрәт кино, телевидение направлениясында, Сәләт Яршалы спорт һәм творчество ягыннан үземне тикшереп шул аланнарда ял итәргә миңа уңыш елмайды. Ел дәвамында төрле олимпиадаларда катнашам. Физкультура фәненнән үзем хәзер 11нче сыйныфтан соң шул физкультура направлениесе буенча китәсем килә. Шуның олимпиадасында татар әдәбиятыннан олимпиада катнашып, теге елны анда республикада җиңүче булып, мин дөнья күләм этапка үткән идем. Международный этапка. Һәм шушы пандемия аркасында мин анда катнаша алмадым. Аны администрацияләр дигән. Быел кызганычка каршы күбрәк экзаменнар булгач, күбрәк бөтен көчемне экзаменнарга багышлап, үзем физкультура фәненнән генә катнаштым һәм анда дагы республика күләм этапта призер исеменә лаек булдым. Рәхмәт. Ислам, быелгы тантанада тамашачыларны нәрсәләр көтә, программа хакында әйтеп китсәгез иде. Исәнмесез, дуслар, бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Мин беренчедән шуны әйтәм, мин Сәләттә 2006 елдан менә Айгөл белән бергә без Сәләт Раушан аланына эләктек. Аннары соң мин анда Әйдаман, өлкән Әйдаман лагерьларның директоры, арт-директор буларак үземне сынап карадым һәм бүгенге көнгә менә монда Самрух режиссеры дип язылган. Мин ниндидер анда чакырылган режиссер түгел. Безнең барлык команда, кемнәр менә бу концертны әзерли, режиссер төркеме, алар барысы да сәләтлеләр. Аларга бик зур рәхмәт, бик зур эш кайный хәзер безнең. Менә, димәк, шул концертка премияга кагылсак, инде менә башта роликны сез күрдегез, иң башта ул шунда инде диско шарлар, бәлкем игътибар иткәнсездер. Концепция дип әйтсәк тә була инде, ниндидер шундый ретро стиль, әлбәттә сез менә фойега кергәч пирамидага 24-сез сез аны күрерсез, әгәр дә килсәгез, сез аны декорацияларда, койбер номерларда күрерсез, менә шундый ретро 80нче еллар, 90нчы еллар ниндидер шундый элементлары.
Һәм шуны әйтәсем килә, әлбәттә, анда бары тик 700 кеше генә килә ала пирамидага. Безнең тагын онлайн трансляция булачак. Шуңа күрә һәрбер кеше, һәрбер теләгән кеше концертны, чараны карый ала. Һәм инде әлбәттә, монда бүләкләү тантанасы гына түгел, монда күп кенә номерлар булачак. Кайбер номерлар алар сюрприз, аның турында әйтеп китмим. Әмма дә ләкин, мәсәлән, безнең анда яраткан артистларыбыз, мәсәлән, Зарина Вилданова, Илгиз Шахразиев, алар инде менә берничә ел рәттән форум җырларын башкаралар. Һәм шулай ук безнең яраткан Илназ Сафиуллин, калган күп кенә сәләт җырларының авторы шулай ук концертта булачак. Безнең төрле форматлар булачак. Җыр булсын, мәсәлән, без стендап форматын булдырабыз хәзер, карарбыз ничек килеп чыгар. Һәм инде коллаборация дигән сүз миңа бик ошый. Безнең мәсәлән музыкаль номер әзерләнә, анда безнең остазлар, Муса Җәлил премиясе ияләре Илмир Низамов, Ильяс Камал катнаша, һәм алар белән бергә шул ук номерда, мәсәлән, безнең Сәлкешләр Әйдәманнар музыкаль номерда катнаша. Шуңа күрә теге барлык сәхнәдә булган артистлар, җырчылар, биючеләр, алар ничек тә булса сәләт белән бәйле, алар сәләт Сәлкешләре Әйдәманнары җитәкчеләре. Һәм әлбәттә булачак сюрпризлар, барысын турында әйтәсе килми. Килегез, карагыз, YouTube'да трансляцияны карый аласыз, рәхим итегез. Шулайрак. Рәхмәт. Рәхмәт, сезнең сорауларыгызга күчик. Сораулар бармы? Әйе. Менә монда «Сәләт җырлый» дигән номинация бар. Узган елларда ул номинацияга җиңүчеләрне ВКонтакте социаль челтәре аша тавыш бирү юлы белән сайлыйлар иде, билгелиләр иде. Быел да шулай ул тавыш бирү юлы белән оештырыламы? Тавыш бирү юлы белән оештырыла калса, сез аны гадел дип әйтәсезме? Накруткалар юкмы? Быел да шулай уза, накруткалар юк дип ышанып калабыз. Шуны әйтәсе килә, менә калган елларны, шулай анда голосование, без бары тик җырларны, анда мәсәлән теге елны безнең шулай дустыбыз Булат, диджей Bubblegum, ул җырларга ремикс ясады, без аларны тыңладык концертта. Менә бу елны без 3 финалистны күрәбез экранда. Шундый кичкенәгә клип төшердек һәрбер финалистка, һәм шундый онлайн рәвештә без күрербез кем җиңде. Булай ВКонтакте челтәрендә уза сайлау, Айгөл апа, шулай бит, барысы да. Әйе, шулай. Бу халыкчан тавыш бирү. Монда төрле категориялар катнаша, әлбәттә, балалар да, әйдәманнар да, балалар катнашкан очракта әти-әниләр дә, тулаем бер гаиләләр, хәтта бер районнар, авыллар, шәһәрләр катнаша башлый. Һәм барлык җырлар популярлаша бара, аларны күбрәк тыңлыйлар. Һәм инде безнең тарафтан, оештыручылардан һәрберсенә үз игътибары бирелә. Шуңа күрә монда теге Хакерлар катнашамы? юк. Күзәтелгәне бармы? Безгә мөрәҗәгатьләр килә иде. Карагыз әле, монда накруткалар юкмы? Бик күп кенә бер төн эчендә генә тавышлар үсә бара. Без аларны тикшерәбез, әлбәттә, безнең IT хезмәте бар, карыйбыз, шуңа күрә анда барсы да гадел, курыкмагыз. Рәхмәт. Бармы сораулар? Әйе. Менә номинацияләрдә сез әйттегез, бик күп катнашучылар килә дип. Катнашучылар арасында читтән килгән кешеләр бармы? Һәм жюрида сәләттә булган кешеләр утырамы? Рәхмәт сорауыгыз өчен. Безнең бар нигезләмә шушы ярышта катнашыр өчен һәм һәрбер номинациядә аерым бер шартлар бар. Әйтик, ел әйдәманы булса, ул әлбәттә аланнарда эшләп килгән әйдәман, берничә ел дәвамында үзен күрсәткән әйдәманнар катнаша. Алар республиканың төрле районнарыннан, шәһәрләреннән, шулай ук башка регионнардан катнашучылар да бар. Безнең әйдәманнар, алар Россиянең төрле
төрле шәһәрләрендә укыйлар һәм катнашалар. Һәм инде жюри әгъзаларына килгәндә, жюри әгъзалары безнең бик төрле һәм без үзебез махсус шундый шартлар тудыртабыз. Анда безнең җәмәгать эшлеклеләре дә бар, фән хезмәткәрләре дә бар, сәләтне белгән һәм сәләтне бик үк яхшы белмәгән кешеләр дә бар, үз өлкәләрендә профессионаллар бар, эшмәкәрләр бар, төрле елларда җиңүчеләрне чакырабыз. Әйтик, раллидан узган елны җиңүче булды. Бу елны шушы номинациядә ул үз тавышын бирде. Ралинәдән сорагыз, ничек билгеләнә? Нинди анда фикерләр яңгырый? Минемчә ул кызык булырга мөмкин. Чөнки мин бер номинациядә катнаштым, бераз соңга калдым. Шуңа күрә актив рәвештә катнашырга, тавыш бирү мөмкинлек булмады минем. Ләкин мин күзәтеп тордым, ничек жюри әгъзалары менә һәрберсе үзләренә ошаган катнашучылар турында ничек сөйләгән, әйдәгез менә фәлән катнашучы өчен тавыш бирик дип өндәп сөйли иде. Шуңа күрә ул бик минемчә менә жюри әгъзалары күп булганга күрә төрле фикерләр әйтеп, шуннан да гадел рәвештә җиңүчене без билгелибез. Менә сөйләп китәрсең әйе, ничегрәк ул? Жюри әгъзасына мин беренче тапкыр булдым, 17 яшькә җитеп. Һәм анда без җиңүчене сайладык. Төрле номинациялар, төрле категория бар. Шул категорияларга туры китереп, һәм бу сәлкеш, мин ел сәлкеш номинациясында жюри идем бит инде. Бу сәлкеш ел дәвамында ел сәлкеше исемен күтәреп йөри алырмы дигән сорауга җавап эзләп, без шушы номинациядә җиңүчене билгеләп үттек. Һәм Тавыш бирепме булдымы? Әллә анда бар бер жюри әгъзаларының рәисе, һәм ул ничектер юнәлтте сезнең фикерегезне. Ничегрәк булды ул? Менә шуны сөйләп кит әле. Чөнки кешеләр ишетсен, аны гадел буламы ул, ничек оештырылган жюри әгъзаларының эшчәнлеге? Башта һәрберебез үзебезнең фикеребезне әйттек. Кем безгә ошады, ни өчен ул ошады, чынлап та нигә ул ел сәлкеше булырга тиеш дигән сорауларны үзебезнең шушы фикерне әйттек, бөтенебездәген. Аннан тавыш биреп сөйләп алдык. Алай да сөйләп булмагач, яңадан фикерләрне әйтә башладык. Бик озак сөйләдек җиңүчене. Чөнки Ярты сәгатьме? 40 минутмы? Ансын белмим, но ярты сәгать кенә булмады ул инде. Чөнки быел катнашучылар бик көчле иде. Һәм шулай тавыш биреп чыгардык башта 4 лауреатны. Һәм шушы 4 лауреаттан инде 4 лауреаттан инде чыгардык җиңүче исемен тавыш биреп. Шул. Һәрбер номинациядә фикер алышулар чынлап та бик кызу бара. Чөнки һәрбер жюри әгъзасы вакытын менә төгәл юнәлдертә катнашучыларга якынча 2 сәгать безнең бара сайлап алу этабы. Шуннан соң инде фикер алышулар якынча шулай 1 сәгать бара. Һәрбер жюри әгъзасы үз фикерен җиткерә һәм менә нәкъ рәлинә әйткән төшенчәне без күз алдыбызда тотабыз. Ник менә нәкъ шушы кеше ел сәлкеше исемен йөртәчәк һәм ул ел буе шушы исемне йөртәчәк. Сәлкеш нинди булырга тиеш дигәндә без менә икеләнмичә шушы кешегә күрсәтә алабыз. Һәм шулай ук барлык номинацияларда. Минем җиңүчеләр турында бер сорау бирәсе килә иде, Айгөл. Сезгә микән бу? Менә бу бит инде 6нчы тапкыр тапшырыла. Менә сезнең бу бәяләмә, сез җиңүче дип тапкан кешеләрне менә татар җәмәгатьчелегенә билгеле булганнары, без бу кешене дөрестән дә дөрес белгәнбез икән дип әйткән очраклар бармы? Исемнәр, фамилияләр атап китә аласызмы? Бүтән өлкәдә дә үзен күрсәткән һәм күпмедер дәрәҗәдә танылган дип әйтик инде. Һәрбер катнашучыбыз әлбәттә җиңүче
исеменә лайыклы безнең төрле номинацияларда җиңүчеләр булды. Әйтик, шәхсән номинацияларга килгәндә, безнең шәхсән номинациялар ул ел әйдаманы, ел сәлкеше, ел директоры, ел баш җитәге, калган номинациялар алар уртак номинациялар. Әйтик, ел баш җитәге дигәндә безнең Алабугадагы булган Адымнар мәктәбенең директоры Надир Курамшин, шулай ук финалист, ягъни лауреат исемен йөртүче бар иде. Игорь Смирнов ел әйдаманы номинациясендә җиңүче, Тахир Насыбуллин исемле кызлар, егетләр. Алар 5 ел эчендә алар күбәү түгел бүгенге көндә, ләкин һәрберсе төрле юнәлештә үзен күрсәтә, кемдер иҗатта, кемдер фәндә, кемдер эшмәкәрлектә. Шуңа күрә Шуны әйтәсе килә, бу бит инде 6нчы премия гына. Мәсәлән, мин сәлкеш булган вакытта бу премия юк иде, кызганыч каршы. Булса, мәсәлән, тагын да күбрәк исемнәр әйтергә була иде, ләкин минемчә алда әле ул исемнәрне ишетү. Күбесе алар хәзерге вакытта студентлар, кемдер сәлкеш булганнар, алар инде 1нче, 2нче, 3нче курсларда укучылар, һәм шулай ук магистратурада укучылар. Һәрбер үзенең югары уку йортында үзен күрсәткән сәлкешләребез, әйдаманнарыбыз. Сорауларыбыз бармы? Сораулар булмаса, рәхмәт. Рәхмәт. Сорауларыбыз юк. Рәхмәт.